ТМ-ТВ каналында шоу-бизнес яңалыклары алга таба бик күңелле булачак. Иркенләп утырыгыз, без башлыйбыз. Данир Сабировның тормыш иптәше Миләүшә белән бергә турыларына 11 ел булган. Бәйрәм белән әнисе дип җырчы хатынын котлап Instagram аккаунтында фото урнаштырган. Без әлбәттә барлык матур теләкләргә дә кушылып, матур гаиләне матур бәйрәме белән котлыйбыз. Бәхеттә яшәгез, Данир, Миләүшә. Концертлар сезоны башлана. Сезон ачылышы солянкасы 26 сентябрь көнне Оникс концертлар залында үтәчәк. Раяз Пасыхов, Алсу Азат Фазлыевлар, Чәчкә, Эльмира Сөләйманова, Хәмдүнә Тимергалиева һәм башка бик күп артистлар бер сәхнәдә җыелачак. Килми, күрми калмагыз. Бу елны Уян Татар 7:00 агентларына электән дә радиода эшләгән Зөлфә Диннуров та кушыла. Димәк, бу елны Рамил Шәрәфиев, Йолдыз Гыйбадуллина һәм Зөлфә Диннуров Татарстанны һәр иртә уятачак. Хәзер без сезгә яңа клип тәкъдим итәбез. Резида Шәрәфиева башкаруында Туган йорт дип аталган җырга видео язма төшерү Раил һәм Марсель Алиакберовларның идеясы булган. Алар туган йортларына һәм әти-әниләренең истәлегенә шушы клипны тәкъдим итәргә булганнар. Ярдәм өчен сеңлеләре Ялалдинова Гөлназга һәм Шакиров Рәискә рәхмәтләрен җиткерәләр алар. Димәк, ТМ-ТВ Production белән берлектә төшерелгән клипның тизерын да карап үтик. Хәткәйәнкәй йортын ызылышмадык дөнья бүлешсәк, анда безнең әткәйәнкәй рухы җыелабыз хәлләр белешеп. Туган йортта бергә җыелганда юктыр кебек бездән бәхетле. Әткәй кырган тәхетне. Чираттагы клип мажырлашы гәле дип аталган җырга булыр. Әлеге җырны Гараев Дамир башкара. Әлеге клипта ТМ-ТВ Production белән берлектә төшерелде. Питрау бәйрәмендә төшерелгән клип халыклар дуслыгын саклап калу өчен эшләнелде, диде Дамир. Рәхим итеп, тизерын да карап үтәбез. Келген бәйрәмегә, без дә килдек бәйрәмегә. Әйдәгез, әйдәгезләр бергә бәйрәм итәргә. Әйдәгез, бергә бәйрәм итәргә. Берәү ике өчәү дүртәү барсы да безнекеләр. Урынлы булыр бүгенгә мәзә уен көлкәләр. Шоу-без тапшыруында яңалыкларны мин Зөлфия җиткердем. Әлеге сәгатькә әзерләнгән шоу-без тапшыру ахырына якынлашты. Матур яллар теләп саубуллашабыз.